Su teoriyasi. Menimчә кешенең нинди булуы, аның нинди суны эчеп үсүенә бәйле. Руслар әйтәләр бит, мы это то, что мы едим дип. Ә кешенең 70% судан тора икән, димәк аның нәрсә ашавына караганда да нинди суны эчүе мөһимрәк. Менә без бит кайвакыт аптырыйбыз. Менә безнең мондагы халык Урта Азиягә күченеп киткән, җирле халык белән дә никахлашмаганнар мәсәлән. Ә күченеп кайталар, ә балалары шул үзбәк, таҗикка ошаган, шундый ук кара, кичкенә буйлы, шундый ук теге сәүдәгә маһир. Яки мәсәлән безнең күпме җырчыбыз Башкортстаннан чыккан. Ни өчен шулай? Чөнки Агыйдел сугы шундый моңлы итә кешене. Шул яктагы җырчылар монда күченеп кайталар, Татарстанда яши башлыйлар. Ә карыйсың әле берсенең дә баласы шул кадәр теге моңы белән безне шаккаттырганы юк. Яки менә Казан ханлыгы алынганнан соң күпме шул безнең татарлар күченеп киткәннәр. Марый Удмуртчы генә. Хәзер шул яктагы татарларны карыйсың, алар шул халыктан аерып алырлыкта түгел, чөнки шул якта яшәгәннәр. Шуңа күрә эчкән суыңа игътибарлы булырга кирәк. Син нинди суны эчәсең, шундый буласың.